Әлмәт дәүләт муниципаль хезмәт институты Әдем Хиковен командасы каршы алабыз. Хәерле кич, Казан, сезнең каршыгызда Әдем Хиковен командасы. Әлмәт шундый тикә, без хәтта шәһәр көнендә башка шәһәргә барып бәйрәм итәбез. Әлмәт шундый бай шәһәр, анда хәтта бомжлар да юк. Алар өчен бездә Зәй шәһәре бар. Ярым финалны җиңер өчен безнең берәр кызык номер бармы? Бар миниатюра? Что, где, когда алып баручысын җирләү. Туктагыз, сәхнәдә мондай берне күрсәтергә ярамый. Кызлар, сез сиздегезме, жюри арасында Камил Сиражетдинов юк кая микән о? Так, стоп! Артык сүз әйтеп ташлаганчы башларга кирәк. Сезнең каршыда Әдем Хиковен командасы. Без башлыйбыз. Миңа загранпаспорт кирәкми, чөнки мине барыбер сумкада йөртәләр. Авыл дискотекасында булган хәл. Алло, әйе? Соң бигенә башлаган идек бит. Мине шикылтык дип үртиләр, ә мин әле аларны әти-әни дип йөрткән булам. Күз алдыгызга китерегез, Ивановский International төркемендә татар булса. Снегири герой, погляди. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Мин елый башлагач, бөтенесе минем янда тышканнар балалый дип уйлый башлыйлар. Заманча челлендж авылга да килеп җитте. Соң бу искергән челлендж бит инде. Менә яңаша. Безри, безне хәзер беркем таба алмый. Чыланабыз. Күз алдыгызга китерегез. Татарча Свинка Пеппа мультигы. Исәнмесез, минем исемем Тәскирә Бәрән, ә бу әни Сарык, ә бу әти Тәкә. Сәлем. О, әби килде. Кызым, менә сиңа бияләй, менә сиңа жинаски, ә сиңа шапка. Әби, ә бабай кая? Әни, Тышта салкын килеп тормады. әни, ә без бүген тышка чыгабызмы? Юк, кызым, чыкмыйбыз. Нигә? Чөнки бүген Корбан бәйрәме. Без бүген өйдә Свинка Пеппа мультигын карыйбыз. Җәй көне мине һәр вакыт шашлыкка алалар, чөнки мин сөйләшә башлагач, ширкиләр куркып качалар. Бөтен кешеләр рус кинематографиясын сүгә, ә сезнең әле татар киноларын күргәнегез юк. Игътибар, беренче дөньяда татар ужастигы. Вакыйга булган урын, Аллаһ оныткан җир, Чирмешән. Ниһаять, мин бу урынны таптым. Монда ниндидер сасы ис килә. Элвин Грей үзенең җырларын 5 минут элек кабатлаган әле. Көлмәде минем иҗатымнан. Элвин, син мондамыни? Нишләткән ул сине? Ул миңа дөньядагы иң куркыныч тавышларны тыңлаттырды. Син бит үзеңнең җырларыңны яңадан тыңламыйсың. Көлмәде идем миннән. Синең битеңә нәрсә булган? Нишләткән ул сине? Бер нәрсә эшләтмәде, туганнан бирле шундый ул. Китеп
bundan tezrek Elvin. Eyde sandıgaş. Ötesin dilegimne. Sen gine anlayalasın benim yer yüreğimne. Ay, nindi ужаслы! Bu bit benim jırım түгел! Dürüst, senin bütünle jırların yok Elvin. Öldürünüz beni! Bu film Elvin Grey biyografiyasına negizlenip çürüldü. Bitti. Ahırda nerse aytasınız kile? Elbette baradık en boy kişiler gine yaşay. Elbette baradık boy kişiler gine yaşay. Elbette şu orta şehirli kişiler yaşay. Yarar, nifitnin beyesi kıl düşüp bitkenşi bitiri gelir. Sizning bilan Adam Hikoven komandasi buldu. Elmetden zor muhabbet bilan. Elbetler, bəxtlər, biz bəxtli əlbəttə. Yana koyup biz dünyanı tuzlamışız. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Biz аның белән өйләнешергә җыенабыз. Ey, Tatar jigiti ikeniz. Sen nesiz?